не деген вакыты? Яз, яхшы. Венера Әнвәр кызы Садыкова мәктәптә укыганда татар теле һәм әдәбияты дәресләрен аеруча ярата. Моңа ул хөрмәтле укытучы апалары Роза Хуҗинага рәхмәтле. Мәктәпне тәмамлауга Башкорт дәүләт педагогия институтына укырга керә. Татар теле һәм әдәбияты бүлегенә. Менә 20 елга якын инде. Уфаның Дин бистәсендәге 104-нче урта мәктәптә белем бирә. Бай тәҗрибәсен ел укытучысы бәйгесендә күрсәтергә тәвәккәлли һәм беренче 5 җиңүче сафына үтә. Бүгінгі көндә минем иң төп максатым балаларны татарча аралашырга өйрәтү. Бу исә ишетеп аңларга, укырга, язарга, сөйләшергә өйрәтү дигән сүз. Венера ханым балаларга татар телен өйрәтүдә төрле алымнарны киң куллана. Республикадагы татар милли оешмалары белән дә һәр даим бәйләнештә ул. Без шулай ук мәктәп кысаларында гына калмыйча, татар милли оешмалары белән дә бәйләнешкә керәбез. Шулай ук хатын-кызлар оешмасы Сәхи Җамалда кунакта булып, кайту балаларның күңеленә, хәтерләренә сеңеп калды, чөнки анда шагыйрәләр, язучылар белән очрашулар оештырылды. Венера Садыкованың хезмәттәшләре дә бик ихтирам итә. Һәр төрле яңа башлангычларга оятка салучы буларак башкаларга да үрнәк булдылар. Бу үз өстенә бөтен авырлыкларны алып, татар группаларын барлыкка китереп, шуларны башкарып чыкты. Мәктәпләргә компьютер кертелә башлагачтан, иң беренче сыйныфта ул аңарга өйрәнде, мине дә өйрәтте. Балалар татар теле һәм әдәбиятын өйрәнүгә теләп йөри. Дәресләрне кызыклы, мавыктыргыч итеп алып барган Венера апаларына рәхмәтле алар. Кирәк чакта ул безгә ярдәм итә. Венера Әнвәр кызын дәресләре бик мавыктыргыч үтә. Без КВНнар үткәрәбез, конкурслар. Мәсәлән, азакы дәресләребездә Ибраһим Газиның хикәясен укыдык, Йолдызлы малай. Венера Садыкова кебек үз һөнәренә мөкиббән мөгаллимнәр күбрәк булса, татар телен өйрәнергә теләүчеләр дә артачак. Нәкъ менә татар мөгаллимнәре милләтебез сагында тора да инде.